Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Безгә бүген бер котлау хаты килеп иреште. Әйдәгез, андагы матур теләкләрне иясенә бергәләп ишеттерик әле. Мингәр авылында яшәүче Зияддинов Илфар Рафык улына 50 яшь. Әтиебезне юбилее белән котлыйбыз дип язалар безгә Илфар әфәнденең балалары һәм җәмәгате. Кадерле әтиебез, сиңа сәламәтлек, озын гомер, күңел көрлеге телибез. Киләчәктә үз кулларың белән төзегән матур тормышта гаиләбезнең терәге булып, киңәшче, ярдәмче булып, гаилә учагын сүндермичә, әниебез Алсу белән тигезлектә яшәргә язсын. Әти, юбилеең белән котлап, иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Тормышыбызга ям өстәп, авырмый, кайгы хәсрәт күрми яшәргә язсын. Әниебез белән гомер көзләрегезне гел янәшә атлап, тигезлектә кадерлеләребез булып, муллыкта, тынычлыкта яшәп үтегез. Кадерле әтиебез. Туган көннәр елда кабатлана. Юбилейлар гына бик сирәк. Сау-сәламәт булып, озак яшә. Син бит әти безгә бик кирәк. Синең бүген туган көнең, дөньяга килгән көнең. Бәхет, шатлыкка күмелеп, матур уссын гомерең. Гаиләбезнең терәк йөрәге син. Син булганда безнең өй ямле. 50 яшь ул әти ир уртасы, яшә әле тагын 50-не. Рәхмәт әти, барысы өчендә, шын ир ат булганыңа, безне бәхетле итәргә, бу җиргә туганыңа. Тигезлектә борчу хәсрәт күрми, матур яшә әле диябез. Барлык рәхмәтләрне кушып, алларында башыбызны иябез. Гомер агышлары сине дә китерделәр әти 50-гә. Бүгенгедәй үҗәт бул син, яме, башың имә кырыс җилләргә. Юбилеең үтсен шатлык белән, юлларыңа гөлләр сибелсен. Һәр иртәнең аткан таңнары сәламәтлек һәм бәхет китерсен. Киләчәктә үз кулларың белән төзегән шушы матур тормышта әнигә нык терәк булып, безгә киңәшче, ярдәмче булып, әниебез белән күп еллар янган гаилә учагын сүндермичә, тигезлектә яшәргә язсын. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт сиңа, әтиебез. Юбилеең белән котлап, әниебез Алсу, кызың белән кияүең, улың Илмир диеп тәмамланды котлау хаты. Мингәр авылында яшәүче Илфар Зияддинов 50 яшьлек юбилеегыз котлы мөбарәк булсын. Гаилә тигезлегендә, балалар игелегендә, якыннарыгызга гел дә менә шулай кадерле һәм хөрмәтле кеше булып, бик озак еллар яшәргә язсын сезгә. Сәламәтлек телибез үзегезгә. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле.
Язмышыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте бүләк булсын. Әле бу җырыбыз оныкларның сиңа рәхмәте. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Бүгенге җырын бүләген тапшыруын шушы урында төгәллибез. Бу атнада үзләренең гомер бәйрәмнәрен каршылаучы һәр кемне дә ихластан котлыйбыз. Шатлык белән, сәламәтлек белән, аяз күк йөзләрендә гел дә бәхетле булып яшәргә язсын сезгә. Безгә якыннарыгызны котлап, менә шундый матур истәлекле хатларыгызны юллагыз. Бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Сау булыгыз!